хәзер безнең минем әнием авылым турында, Яндавиша турында җырым. Ул инде безнең Нурия белән яшь вакыттагы да үскән авылыбыз. Матур Яндавиша! Рәхмәт сезгә, Яндавиша калып! Всем хәзрәтебезгә, всем нашим культурным работникам, всем нашим бабушкам, дедушкам, Яндавиша! Рәхмәт сезгә, Яндавиша! Килеп керсәм, арда минем бәхетем. Эх, матур Яндавиша, матур иген тырларым. Чиләктәргә, алмадагда, матур синең кызларым. Эх, матур Яндавиша, матур иген тырларым. Чиләктәргә, алмадагда, матур синең кызларым. Сарау килде кадерле Найля, пожалуйста, Манарана жырын жаралмасызмы? Сарау белән Роза апа. Хәзер мин Ирияна жырымны сезгә тәкъдим итәм. Ул безнең турында тагын нияс найдете там Манару. Ладно, последнюю закончу я ее. А хәзер сезгә багышлап яңа жырымны без Нурия белән тәкъдим итәбез. Әле булыйк без бергә. Назифа Каримова сүзләре
Сізге бағышлап. Yürreklerde